Мен ойладым, ник татар кызы эми яулык киймисең? Һәм шуңа күрә мин бүген яулык белән сезгә могҗизалы күренешләрне күрсәтәсем килә. Һәм бераз мин әйтүенчә татар телен практикасын көчәйтергә дип бүген сезнең белән связьгә кердем. Нәрсә турында сөйләшик? Менә мәсәлән, минем бер фикер уйларым татар блогын алып бару буенча. Дөреслекдә дә, дуслар, татар блогы, менә булай битеп карыйбыз әле. Татар блогы бик үсеш алмый хәзерге вакытта. Һәм күбесе блогны татар телен өйрәнү темасы белән багышлар. Яисә берәр нинди татар музыкасы, я татар юморы. Менә гадәти татар кешесенең гадәти тормышы турында бик аз. Менә мин монда юкка гына утырдым, ахрысы мин монда хәзер кызам. Бу бик кызу урын. Карагыз анда, менә суда yüзәләр. Менә бу күренеш әйбәтрәк кебек, елга яны. Әйдәгез бу якка борылып сөйләшим. Мин бүген великта шудым һәм великта шуганда бер уй килгән иде башыма үз-үзеңне бәяләү турында. Һәм шул темага бүген чыгарылышымны багышлыйм дип уйлыйм инде я. Бер 18 минут кичә язгайным, бүген ничә язармын белмим. Сез кайвакыт үзегезне ничек бәяләүне, үзегезне бәялисез бүтән кеше белән айырып, дип әйтим, сравнение с другими людьми. Менә сүзен оныттым, хәзер искә төшерсә әйтермен. Без кешене менә мин начаррак, бүтән кеше әйбәтрәк дип шулай бәялибез һәм шуңа күрә без үзебезне бик дөрес бәяләмибез дип әйтәсем килә. Бүтән кеше белән чагыштыру, чагыштыру темасы. Бүтән кеше белән үзеңне чагыштырсаң, син гел үзеңне начар дип хис итәсең. Нигә алай? Чөнки без үзебезне кырыйдан күрә алмыйбыз, без нинди икәнебезне. Шуңа күрә без ул вакытта җиңмибез, чөнки без калган кешеләр арасыннан үзебезне начар итеп бәялибез. Һәм шуңа күрә яхшы мөнәсәбәт турында әле үзеңә дә яхшы мөнәсәбәт чагылдырырга кирәк шул, дуслар. Бу табигатьтә йөрү миңа бик ошый. Табигатьтә үзең ничектер халәтең үзгәрә. Син гомумән үзеңне шулай табигать кочагында рәхәтләнеп, күңелле булып китәм. Атлап та барыйм әле. Минем андый формат ишетелер микән, юкмы? Бу минем велосипед. Мин чын авыл кызына охшап киттем инде бу яулык белән. Менә шыграк җиргә килеп җиттек. Менә телефонымда куйсам. Сез беләсезме, менә бу агачта тукран. Тукран икән. Мин тукран сүзе беләм, Аллага шөкер. Һәм бу табигать кочагында рәхәт һәм күңелле. Дуслар, сезгә рәхмәт. Мине татар телендә сөйләшергә сез булыштыгыз. Чөнки мин татар телендә күңеллерәк язмалар һәм мин аларны язасы килә. Менә шулай. Һәм бу видео язманың темасы
ул үзеңнең бәяләвеңне бүтән кешегә чагылдырмаска, чагыштырмаска, үзеңнең үсешеңне, һәр кечкенә адымыңны да карарга. Чөнки һәр кечкенә адым да ул синең үз үсешеңә зур адым. Шуны белән бүлешәсе килгән инде бүген. Һәм үзегезне бүтән кешеләр белән чагыштырмагыз, чөнки аларның үз юллары, алар үзенең тәҗрибәне үтәләр. Аларның тормышлары да бүтән. Алар гаиләсе, нинди гаиләдә туганнары да, хәтта менә бу халәтләр дә бик мөһим. Дуслар, мин татарча бик төгәл итеп сөйләшә алмыйм һәм шулай да ничек сөйләшә алганымны булса да яздырга тырыштым. Сезгә күңелле һәм аязлы көн теләп калам. Мин урамда һава сулап йөрүемне дәвам итәм. Менә монда бик әйбәт языла икән, видео һәм тагын нәрсә турында сөйләйм. Шул үз-үзеңне бәяләү инде турында. Нәтиҗәдә без үзебезне матур итеп бәялик. Менә мәсәлән, үзебезгә син начар, шундый начар эшләдең дип әйтмик. Менә бу минем яңа нәтиҗә дип әйтегез. Менә бу минем яңа тәҗрибәм. Һәм ул тәҗрибәләрне җыйгыз адым саен. Хәерле көннәр.